Ни өчен соң татар телен беренче чиратта мәктәпләрдә укыту зарури? Чөнки кечкенә чактан ук телне үзләштерү бик кулай һәм уңайлы. Аннан соң аны өйрәнү авыррак, әлбәттә. И туган тел, и матур тел, әткәмәнгәннең теле. Татар теле ул коммуникация ысулы гына түгел. Әлбәттә, ул дөньяга караш. Татар карашы нинди булырга тиеш. Тел ул милли үзаңның билгесе. Телсез дәүләт тә, милләт тә тотрыклы рәвештә үсә алмый. Тел ул мөкатдәс бер җисем, изге бер күренеш. Шуңа күрә тел аша без дөньяны өйрәнәбез, ачабыз, аңлыйбыз, үзләштерәбез. Тел ул сәяси концепт, телсез булмый. Телсез булмый.